Dünyada көп нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Туған тіліңні білу көпмі мүмкінліклер ашуын Абдулла Тукай нендей түгел білгілі. Бұл білім дүниясы. Есенмісіз? Һәм бүгін біз қабат татар тілі турында сөйлешербіз. Татарша яз, татарша диктант ничек узды? Педагогка ауылда дадан ең яхшы ауыл укытучысы итеп кем танылған? Кызлар пенсионы Татарстанда гендер оқыту ничек алып барыла? Күшіріп язмау үшін тартмалар. Білім дүниясы интернетта нәрселерге ылыққан. Туған тілде яз. Татарша диктант акциясы бүтін дүния бойлап себілген милләттәшләрне бірләштерді. Әлеге шара 2016 елдан башлап үткәрелә. Быел татарша диктант 47 төбәктә һәм 22 илдә язылды. Онда катнашучылар саны 85 мең кешедән артты. Акция кысаларында парт ортына министрлар, җитәкчеләр, артистлар, җырчылар һәм татар теленә битараф булмаучылар утырды. Текстны исә шулай ук танылган сөйләм осталары укыды. Быел ул 3 төрле. Татарстанда Роберт Миннуллинның «Мин кулыма китап алам», республикадан читтә яшәүчеләр Газиз Мөхәммәтшинның «Саумыса саккышлар» әсәреннән өзек яздылар. Башкортстан өчен Мустай Кәримнең «Озын-озак балачак» әсәре сөйләнде. Татарша диктантны ничек яздылар? Белемнәрен тикшерүчеләрне Нияз Рахман күреп кайтты. Бүгенге көндә дә безнең төп рухи таянычыбыз китап булырга тиеш. Казанның Шәһәбетдин Мәрҗани исемендәге татар гимназиясендә татарча диктант иң көтеп алган чараларның берсе. Акциядә биредә балалары белем алган әтиәннәр генә түгел, теләге булган һәркем катнаша ала. Парта артына бер сыйныфта 30 кеше утыра. Моның кадәр катнашучы булыр дип көтмәгән идекләр гимназиядә. Барлыгы 11 кабинетта 300-дән артык кеше. Укытучылар ролендә танылган шәхесләр, тел белгечләре. Әлеге сыйныфта мәсәлән диктант текстын узак еллар радио тыңлаучыларына үзенең тавышы белән сакландырган Алмаз Миргаязов укый. Мондый чаралар кирәк. Дөресен әйткәндә, мин киләчәктә дә хәтта ай саен да, квартал саен да бу чарада катнашырга риза, чөнки бу чара ул милләтебезнең, милли сәнгатебезнең, әдәбиятыбызның бүгенге көндә теге авырая барган хәлендә бик булыша торган чара. Татарстанда Роберт Миннуллинның «Мин кулыма китап алам» әсәреннән өзек укыла. Парта артында утыручылар арасында танылган журналистлар, баш мөхәррирләр бар. Илназ Файзуллин татарча диктантка беренче тапкыр килгән. Текст җиңелрәк булыр дип уйлаган идем ди, шуңа да карамастан тырышып язып чыктык ди. Быел беренче тапкыр катнаштым. Моңа кадәр без инде аны яктыртып бара идек, шул журналист буларак кына яктыртырга туры килде. Гимназияда диктант текстын укучылар арасында Яңа Гасыр каналының баш ваткыч тапшыруын алып баручы Зөлфәддин Нуров та бар. Монысы да халкыбызның игелекле хезмәтләреннән саналырга тиеш. Татарча диктант язучылар төрле яшьтәгеләр яшьләр белән бергә Биектаудан 79 яшьлек күршеләр Фаима Ибатуллина белән Галима Шәйхетдинова да бар. Татар телендә диктант язу турында күптән хыялланган идекти акъяулыклы әбиләр. Беренче класста утырган диктант язган шикелле булдым. Шуның хәтле күңелем белән яздым. Зөлфәддин Нуровка да рәхмәт, шундый яхшы итеп яздырды. Онытылдым, 79 яшьтә түгел, 8 яшьтә дип хис иттем үземне. Бик ансат булды, бар әзмә компьютерда менә хата юк микән дип сорадым. Мин аны мәхкизә кайда була дип хәрфеннән соң дигәнем әйе диде бар шулыгына. Бик җайлы булды. Үз белемеңне сынау өчен чикләүләр юк. 4нче ел рәттән узучы татарча диктант телне саклауны, аны популярлаштыруның бер ысулы бит. Хәтта өлкән яшьтәгеләр дә катнашабыз дип ашкынып торалар. Бу бик кирәк, татар телен онытмаска. Хәмләп якларыбыз Алла бирсә бик довольны булдым, шул кадәр канәгать. Татарча диктант язарга теләүчеләр саны 85 меңнән артып киткән. Кемнәр генә кулына каләм алмый парта артына Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов үзе дә утырды. Мәктәпләр, уку йортлары, дәүләт хезмәткәрләре, шәһәр мэриясе вәкилләре барысы да татарча язды. Туган телнең дәрәҗәсен күтәрү, аны таныту да әле бу. Мондый зур акциялар татарның дөнья күләм зур милләт булганын тагын бер кат раслый. Диктант язучылар үзләре бу чара елга бер генә түгел, тагын да ешрак усын иде дигән теләк белдерде. Демәк, уйланырга җирлек бар. Татарча диктант яз халык күңеленә үтеп керде инде. Лениногорскида яшәүче мөгаллим республиканың иң яхшы авыл укытучысы итеп билгеләнде. Әлеге проект Мәгариф журналы тарафыннан тормышка ашырылды.
Бәйге 2014 елдан алып Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Мәгарифне үстерү институты булышлыгы белән уздырыла. 6 ел эчендә конкурста Татарстаннан гына түгел, Ульяновск, Оренбург, Самара өлкәләреннән һәм Пермь краеннан 2000-нән артык педагог катнашкан. Бәйге финалистларын Татарстан Дәүләт Советына чакырдылар. Биредә алар белән парламент җитәкчесе урынбасары Марат Әхмәтов очрашты. Ул проектны хуплап кына калмыйча, аны үстерү яклы булуын белдерде. Марат Әхмәтов әле бәйгенең тагын масштаблырак һәм нәтиҗәлерәк булырга тиешлеген искәртте. Бәйгенең абсолют җиңүчесе итеп кем танылган? Бу турыда Гөлнә Шаймуллина репортажында. Мәктәп укытучыны укытучы итми, укытучы мәктәпне мәктәп итә. Авыл укытучысы 2019 бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Әлеге конкурсның абсолют җиңүчесе буларак Лениногорск районы Ырмышлы авыл мәктәбенең башлангыч сыйныфлар укытучысы Зөлфия Хисамова танылды. Хисамова Зөлфия Мирзафир кызы. Үзенең җиңүен мобильлеге замана белән бергә аяк атлавында аңлатты. Хәзерге балалар икенче төрле фикер йөртә. Аларны аңлый, бер телдә сөйләшә белергә кирәк ди ул. Шуңа да бирем буенча чит мәктәптә белмәгән сыйныф алдында дәрес бирергә кушкач, югалып калмый. Укучыларның ышанычын беренче мизгелдән үк яулый. Казанның Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясенең 3-нче Б класс укучылары алдында дәрес бирдем мин. Һәм ул балаларның саф татар телендә чиста иттереп сөйләшүләре мине сокландырды. Олар да минем бу җиңүемә зур өлеш кертте дип уйлыйм. Авыл укытучысы бәйгесе 6 ел рәттән оештырыла. Бәйге барышында укытучылар белән Казан Федераль университеты мөгаллимнәре, бәйге экспертлары эшли. Заманча алымнар кулланып, кызыклы һәм эффектив дәрес планын төзәргә өйрәтә. Алган барлык белемнәр укытучыларга алга таба эшләгәндә ярдәм итәчәк. Элек менә бу конкурс күбрәк татар мәктәпләре, татар теле укытучылары өчен кабул ителсә, хәзер аның даирәсен киңәйде. Һәм бу ел бик күп дәресләр физика, рус теленнән, инглиз теленнән һәм математикадан килде. Без инде яңадан өмет итәбез бу конкурсны тагын да зурайтып алып барырга, киңәйтергә аның даирәсен. Авыл укытучысы бәйгесенең мөһим булганлыгы очрашу барышында берничә кат ассызыкланды. Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов үз чыгышында укытучылар гаиләсендә үскәнлеген сөйләде. Әлеге һөнәрнең җәмгыять масштабындагы ролен әйтеп үтте. Мәктәпле авыл дөрес ул, өметле киләчәкле авыл, һәм инде әле безнең авылның дәрәҗәле киләчәге алда. Сезгә теләгем шул, киләчәктә дә иҗади эзләнеп, илгә көнгә игелекле хезмәт итеп, кирәкле, хөрмәтле булып, һәм инде язмышыгызга турылыклы булып киләчәктә дә хезмәт итегез. Күркәм гадәт буенча бәйге җиңүчеләре Мәгариф журналының баш битенә эләгәчәк. Шул саннарда аларның укыту планнары да бастырылачак. Узган еллардагы җиңүчеләр портретлары Дәүләт Советы фойесында Мәгариф йолдызлары күргәзмәсе кысаларында тәкъдим ителә. Республика халкы иң яхшы укытучыларын эшләгән эшләреннән дә, нурлы изләреннән дә танып белергә тиеш. Сәләтле балалар белән эшләүдә гендер алымын куллану. Казанда егетләр һәм кызлар аерым укый торган берничә татар телле белем бирү йорты бар. 4-нче гимназия-интернат шуларның берсе. Биредә үзләрен укуда яхшы күрсәткән кызлар укый. Балалар өчен пенсионат та бар. Бу прописка мәсьәләсенә игътибар итмичә, сәләтле кызларга биредә укырга мөмкинлек бирә. Гендерлы белем бирүнең нинди үзенчәлекләре бар һәм кызлар мәктәптә барлыгы ничә тел өйрәнә? Камила Насибуллина сорауларга җавап эзләде. Selam Ilüze. Selam Alina. How are you? I'm fine. Sen çok güzelsin. Teşekkür ederim. Sen de öylesin. 4-нче гимназия-интернат укучылары 4 телдә дә иркен сөйләшәләр. Татар, рус, төрек, инглиз. Бу гимназиядә укуның бер шарты. Әстәмәл тел буларак испан, кытай, алман телләрен өйрәнәләр. Шулай да әлеге гимназияның башка мәктәпләрдән иң зур аермасы биредә бары тик кызлар гына укый. 1997 елда төзелгән гимназиядә 7-нче сыйныфтан алып 11-гә кадәр укыталар. Барлыгы 324 бала белем ала. Аларның күбесе мәктәптә яши. Монда күп төрле милләт вәкилләре укый. Кызлар, әйдәгез кагыйдәләрне искә төшереп, кем беренче әйтә ала? Без кеше сөйләгәндә аны тыңларга тиешбез. Һәр дүшәмбе саен кызларга психолог төрле темаларга тренинглар үткәрә. Шулай ук укучылар үз хис кичерешләре, кәефләре турында сөйлиләр. Гимназия психологы Гүзәл Хабибуллина әти-әниләр балаларны мондый мәктәпкә биргәндә күңелләрендә курку бар ди. Үсә төшкәч, малайлар белән аралашканда, кияүгә чыкканда, аерым уку авырлыклар тудырмас микән дип уйлыйлар ди. Девочки, для них нужен
Кызлар һәм малайларның уку процессы өчен айрым шартлар тудырылырга тиеш, чөнки аларның темпераментлары төрле, алар төрлечә үсә. Гадәти мәктәптә мондый шартлар тудыру мөмкин түгел. Гимназияда шулай ук спортка зур әһәмият бирелә. Кызлар ярышларда күп санлы җиңүләргә ирешәләр. Мәктәп музеенда исә зыялы татар хатыннарына багышланган стендлар, аларның тарихлары турында мәгълүмат тупланган. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Бу гимназияны күренекле татар хатыннары тамамлаган. Алар арасында Сара Садыкова, Фатыха Аитова. 6-нчы сыйныф укучысы Марьям Саяхова элек кызлар-малайлар бергә укый торган гади мәктәптә укыган. Укырга авыр булса да, монда күчкәненә ул бер дә үкенми. Монда укырга авырак, чөнки монда бик күп телләр, и монда бик яхшы укыталар. Илүзә Исмагыйлова да мондый укуның бары тик уңай якларын гына күрә. Без бөтен көчебезне укуга куябыз. Һәм дә бу мәктәпне бетергән барлык балалар чит илләргә, тагын да кая булса укырга керәләр һәм зур уңышларга ирешәләр. Ата-аналар күзлегеннән айрым укыту турында фикер тыңлау да безгә бик кызыклы булды. Ләйсән Минхаҗеваның 2 кызы да бу гимназиядә укый. Обучая девочек здесь, это... Кызларны монда укытып, без аларны җәмгыятьтән, социумнан айырабыз дигән сүз түгел. Беренчедән алар әтисе, абыйсы белән аралаша, ирләр белән аралашу моделе бар. Балаларымның мәктәптән читтә дуслары күп, алар шактый социаль актив. Мәктәп башлыгында Ират директор тора. Бу кызлар гына укый торган мәктәп өчен мөһим ди Таһир Гиззатуллин. Ир кешеләр монда ниндер җаваплы бик җаваплы урында эшли дип әйтер идем. Чөнки без әлбәттә һәр вакыт үрнәк күрсәтерлек ир кешеләр булырга тиеш. Сабыр төбе сары алтын диләр бит. Бу кызлар тырыш кына түгел, сабырда, һәм алар һичшиксез үз максатларына ирешәчәкләр. Хэллоуинны тыю мәктәпләрдә Калашников автоматларына кытлык. Белем дөньясының интернет шелтәрендә тагын нинди яңалыклар бар? Алар турында Нияз Рахман. Сәлам дуслар, интернеттагы иң соңгы яңалыклар белән кызыклы тәнәфес рубрикасы һәм мин Нияз Рахман. Россия мәктәпләрендә автоматлар бирүне киметкәннәр. Сүз танылган Калашников автоматы хакында. Шуны түгел, макетын Россия уку йортлары нибары 56 корал алган. Шуларның берсе генә Иркутск өлкәсе мәктәбендә. Алдагы елларда бу саннар да шаккатырлык түгел. 2017 елда 4, 2016 елда 8 макет алынган. Белгечләр исә мәктәп укучылары Калашниковны өйрәнергә тиеш дип саный. Авыл уку йортында булу-булмавы анысы инде икенче сорау диләр. Ну что, салаги, начнем изучение тактики боя! Мылтык белән барып чыкмаса, йөзү белән барысы да тәртиптә булачак. Мәктәпләрдә бу дәресне хәтта мәҗбүри итәргә мөмкиннәр. Хукук бозуларны профилактикалау буенча комиссия, спорт, мәгариф һәм фән, шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгына шушындай тәкъдим белән чыга. Имеш балаларны йөзәргә өйрәтү, җәен суга батучылар санын киметергә тиеш. Өйрәтүен өйрәтерсең дә бит. Тик бүген кайбер мәктәпләрдә тиешле спорт заллары да юк. Инде бассейн турында хыялланасы гына кала. Чё сидишь-то? Чё не купаешься? Плавать не умею. Әмнә Хэллоуин Россиядә юкка чыгарга мөмкин. Россия Дәүләт Думасы депутаты Виталий Милонов генераль прокурор Юрий Чайка исеменә шушындай тәкъдим белән чыга. Әлеге кабак бәйрәменең бер нинди дә мәдәни байлыгы юк ди ул. Киресенчә, бу шайтан кутыртуы ди депутат. Шул рәвешле аның балаларга йогынтысы булмаска тиеш. Әлеге прокуратура җавап бирмәгән. Кабакның язмышы хәзер Чайка кулында. Hindistanda куркытып кына калмыйлар, хәтта имтиханны башка кагаз тартма киеп тапшыралар. Мондый хәл юкка түгел диләр. Күллияттә имеш бу күчерүгә каршы көрәш чарасы. Коробканың күселешендә тишекләр ясаганнар. Шул рәвештә тирә-якка карап булмый икән. Күллияттә укучылар бу тәҗрибәгә үзләре теләп ризалашкан. Ләкин илнең фән һәм мәгариф бүлеге департаменты бу хәлне хупламаган. Тартманы салырга дигәннәр. Твердая двойка. И родителей завтра в школу. Бездә мондый тәҗрибәләр ясап тормыйлар, чөнки күчерү хәзер модада түгел бит. Бу атнада интернет дөньясы алып килгән яңалыклар менә шундый иде. Киләсе очрашуларга кадәр. И туган тел, и матур тел, әткә-мәнкәмнең теле.
Татар теле гимнына үрелгән Тукайның канатлы юллары һәркемгә таныш. Кайсы милләттән булуыгызга карамастан, туган телегезне хөрмәт итегез. Киләсе очрашуларга кадәр.